Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Кузнецк шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Татар Канады авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Назипова Альбина каршылый. Онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны апасы Кадрия, тормыш иптәше Усман, племянниклары Камил, Мәрьям һәм Рамил котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер бөртек туган кардәшем, яраткан сеңелем 30 ел элек дөньяга аваз салып мине бәхетле итте. Мин гомер буе үземне бу дөньяда ялгыз түгел дип хис итеп бәхетле яшим. Чөнки минем авыр чакларымда янәшәмдә булырга, шатлыкларымны бүлешергә якын кешем бар. Сеңелем 2010 елны киявебез Артурны очратып матур гаиләләрен корып, Кузнецк шәһәрендә гомер итә башладылар. 2 татлы балалары, кызлары Самирочка һәм уллары Амир, аларның гаиләләрен бәхетле итеп, яшәешләренә олы мәгънә өстәделәр. Альбинабыз безнең тормыш авырлыкларына һич бирешми торган, бар кыенлыкларга да гел елмаеп, позитив караш белән карап яши торган җан. Ул безгә, якыннарына җан җылысын кызганмыйча, гел шатландырып яшәргә тырыша. Әгәр дөньяда Альбинабыз шикелле кешеләр тагын бар дисәләр, бик авырсынып кына ышаныр идек. Чөнки аның шикелле позитив, актив кеше булырга бик авырдыр. Менә инде кабат июль ае синең гүзәл туган көнеңне алып килде. Без бу көнне ел сайын бәйрәм итәбез. Кадерлебез, иң мөһиме сиңа гаилә иминлеге, җан тынычлыгы телибез. Тормыш иптәшең, балаларыңа нык терәк булып, аларны сөендереп, безне куандырып мәңге яша. Бүген кадерле безгә, безнең горурлыгыбыз булып яшәве өчен рәхмәт укыйбыз. Эшендә уңышлар телибез. Якыннарының хөрмәтен тоеп, игътибар һәм ихтирамын татып яшәргә сынанарга. Без аны бик яратабыз. Котлы булсын синең юбилеең, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Безнең өчен бик тә кадерле син, рәхмәт ябысын барысы өчен дә. Сиңа карап сокланабыз, күңелләрдә туа горурлык. Тәбриклибез сине чын күңелдән, барыбыз да бергә җыелып. Кабул ит син бездән котлау сүзен, шушы булсын олы бүләкләр, сиңа саулык, тыныч тормыш, озын гомер безнең теләкләр. Альбинабыз алтын безнең, барыш хәленнән килә, күзләреннән җылы нурлар бөтен җиргә сибелә. Олыны ихтирам итеп, хөрмәтләп яши белә, улларыннан ни тотынса бар эше аның килә. Бәхетле без син булганга, һәр чак янәшә бездә, тик уңышлар көтеп торсын сине һәр эшегездә. Кадерле Альбина, якыннарыгызның теләкләренә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Без бер тамыр бит, без бер нәсел, бер җеп безне бәйләгән. Киләчәгебездә булсын иде, шигелгәндәй сыман сәйләнгән. Апа сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Апа сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Туганлыкта икән улы бәхет, еллар үткәч аңлыйсың. Туганыңнан якын кешене дөньялыкта таба алмыйсың. Апа сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп. Апа сеңел бер тамыр, бер агачның ике җимеше. Яшә апамыз ак яшә, бәхетләргә ирешеп.
Yüknің ауырлығы сезілмей Икәу бірге көтерсәң Dünya матур тормыш güzel ул Татулықта ғымыр ителсәң Апа сіңіл бір тамыр Бір ағашның ике жеміші Яша апамыз ақ яша Бәхетләргә ирешеп Апа сіңіл бір тамыр Бір ағашның ике жеміші Яша апамыз ақ яша Бәхетләргә ирешеп Яша апамыз ақ яша